Hayırlı gün, hürmetli rayondaşlar, hürmetli tabiiy gaz bilen faydalanıcı abonentlarımız. Kış üzerine ite, mene salkınlar kelip җитте. Indi barıгызны da salkın vakitlarda gaz priborlarına, tütün, ventiляция kanallarına ihtibарлы булугызны сорар идек. Бигрәк тә шушы суык вакытта инде безнең tütün ventiляция каналлары gaz pribорларыннан чыккан жылылык белән üskü яклары шырма башлары дип әйтгәндә түбә ягы бәсләнү күренешләре күренә. Инде бу бәсләнү tütün ventiляция каналларының тыгылуы ахыргы чиктә кешенең абонентларның агылуына китерергә мөмкин. Шуңа күрә урамда йөргәндә, өегезгә кайтканда, үзегезнекен, күршеләрегезнекен дымоходларны, вентиляцияларның башларын, агалокларын дип әйтгәндә, русча әйткәндә, карап, тикшереп, күзәтеп торсак иде. Әгәр дә ниндидер күренеш күзәтелә икән, бәсләнгән, бозланган, кар астына төшкән очраклар, аны һичшиксездән чистартырга кирәк. Бу боздан, бәстән арындырырга кирәк. Алай эшләмәгән очракта газ приборлары эшләгән төтеннән калган төтеннәр бүлмәгә чыгып, агылану куркынычы булырга мөмкин. Шулай ук газ приборлары кушар алдыннан аларны эшләгән вакытта да даими рәвештә вентиляция һәм төтен юлларындагы сору көчләрен тикшереп торырга кирәк. Инде газ приборлары эшләгән вакытта тәрәзә форточкаларны ачып, приток воздуха дип әйтәбез, һава керүне тәэмин итәргә кирәк. Әгәр дә һава тиешле күләмдә керми икән, вентиляция төтен юлы каналлары кирегә эшли башлаячак һәм яңадан да шул сүрем газы бүлмәгә чыгарга мәҗбүр була. Инде барыбыз да сау-сәламәт булыйк. Бу суыкларны тыныч кына, хәвеф-хәтәрсез узырга язсын. Барыгызны да игътибарлы булуыгызны сорар идем.